Татарстан Республикасы Милли музейында Андрей Дмитриевич Сахаров шыр кішісі деген күргәзмә эшли. Күргәзмә күренекле физик, җәмәгать шеклесе һәм хокук яклаучының туына 100 ел тулу уңайыннан оештырылган. Экспозицияның авторлары Сахаровның архивы һәм мемориаль фатиры һәм Татарстан Республикасы Милли музейы. Тулырак алдагы сюжетта. Андрей Сахаров СССРның Фәннәр академиясы академигі, җәмәгать эшлеклесе һәм хокук яклаучы совет физигі. Проект тарихның мөһим чорын, хәзерге дөньяның туган вакытын кулачлый. Һәм бу процессларда академик Сахаров уйнаган рольне бәяләргә мөмкинлек бирә. Атом төш сугышына каршы көрәш, атом төш коралын сынауны туктату һәм әйләнә-тирә мөхитне саклау, шулай ук кеше хокукларын яклау. Аның мирасы бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмый. Күргәзмә илебез һәм чит ил музейлары, архивлар, масса күләм мәгълүмат чаралары һәм шәхси җыелышлар фондларындагы фотосурәтләргә, документларга нигезләнә. Бүгенге күргәзмә безнең Андрей Дмитриевич Сахаровның 100 еллыгына багышлана. Ул Мәскәүнең Сахаров архивы һәм мемориал квартирасы оешмасы белән берлектә хәзерләнә һәм бер ай дәвамында безнең музейда эшләячәк. Безнең фотлардан бүгенге көндә биредә 66 экспонат урналган. Бу төрле фотографиялар, генераль секретарьларның хезмәтләре, төрле фотографиялар инде. Һәм әлбәттә Афган сугышында катнашучыларның һәм Чернобыль фаҗигасын бетерүдә катнашучыларның шәхси әйберләре, аларның дәүләт бүләкләре. Таныклыклары тормышы турында сөйли, аның эшчәнлеген ачып бирә. Ул 1975 елда хезмәтләре өчен Нобель премиясына лаек була. Күргәзмә 2022 елның 11 гыйнварына кадәр эшли. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.